Исәнмесез, кадерле дуслар, Гонг ТВ каналында йылдызлы алачык тапшыруы. Стоп, Резида. Бүген алай башарга ярамый. Бүген менә булай башарга кирәк. Исәнмесез, кадерле дуслар. Ишетмим сездән кайнар алкышлар. Сезнең белән Артем Резида, Ленур Ихсанов кунакта бездә. Сәлам, дуслар, сәлам. Таныш бу. Ленур Ихсанов шире күчтемени. Хәзер рэп бик модада бит, рәсми. Шулай, кадерле дуслар, бүген Гонг ТВ каналында йылдызлы алачык тапшыруы һәм бездә кунакта татар рэперы Ленур Ихсанов. Йо. Ленур, хәлләр ничек? Алла шүкер, әйбәт. Әйбәт кенә килеп җиттең? Алла шүкер, бардым. Башта яңгыр жауды, аннан Алла шүкер. Көз булгач инде яңгыр да була, ләкин табигатьнең начар һава торышы юк ди бит. Шуңа күрә яңгыр булса да, кар булса да, буз яуса да шатланып, шөкер итеп кабул итәбез. Ленур, син менә инде булай әйткәндә татар эстрадасы дип әйтикме, татар дөньясында бик редки кеше, рэп укучы кеше, андыйлар бик сирәк. Гомумән, кайчан кирип киттең бу юлга, синең гармунга җырлар җырлыйсың килмиме? Үзең турында әзрәк таныштырып кит әле безнең тамашачыларны. Мин үзем Казан өлкәсендә тудым. Казан минем туган шәһәрем. Мин башта 159-нчы юридик лицейда укыдым. Анарысын Казан дәүләт университетын тамамладым. Анарысын мин федераль салым хезмәтендә эшләдем. Мәктәп, тагын КФО, аннан федераль салым хезмәте. Анда син башта укыгансың, или КФО? Эшләдем, федераль налоговый служба эшләдем мин. Шунда эшләдең? Хәзер бизнес өлкәсендә хәзер. Син бик җитди кеше икәнсең. Син бик серьезный кеше икәнсең, син дә опасны. Демәк, бүген тәкъдим ителәчәк клип Брат туган көнең белән җырына төшерелде. Менә әзрәк шушы клип турында сөйләп китсәң иде. Брат туган көнең белән миңа башка килде. Чөнки туганнар һәм дусларга багышладым мин ул клипны. Чын ир дуслыгына багышладым. Һәм бу актуаль дип уйлыйм мин, һәм рэп стилендә мин бу яналаш булыр. Яналаш. Демәк, син шушы дуслыкка ышанасың. Чын ир дуслыгына ышанам. Күбрәк хатын-кыздан каранды. Демәк, хатын-кыз белән хатын-кыз арасында дуслык булырга мөмкин түгел, ир-ат белән ир-ат арасында дуслык булырга мөмкин. Кечерәк дип уйлыйм. Дөрес әйтәсең, бишне. Күрдең? Дөрес әйтәсең, шулай. Нишләп? Хатын-кыз белән хатын-кыз арасында да дуслык булырга мөмкин. Нигә менә нәрсә көнчелек нитә дисез инде, дуслыкны? Хатын-кызлар көнчелек нидә? Белмим. Демәк, әйдәгез, брат, туган көнең белән клипы турында сүз чыккан икән, әлеге клипның үзен карап китик. Бәйрәм килә безгә, братның туган көне. Теләкләрдә яңгыр булып ява табын түренә. Мин дә сиңа бүген телим бетмәслек шатлык, бәхет, бер сүнмәслек озын гомер, имәндәй сәламәтлек. Бүләкләрнең дә саны юк шундый якты мизгелдә. Һәм яныңа синең килә чын дуслар һәм иптәшләр. Әйдә яшик егетләр, гел бергә тату булып, хыяллар ашсын гомергә туган көнең белән, брат. Брат, туган көнең белән булсын хәлләрең әйбәт. Бәйрәмгә мин дә киләм, бетмәсен мәңге хөрмәт. Брат, туган көнең белән булсын хәлләрең әйбәт. Бәйрәмгә мин дә киләм, бетмәсен мәңге хөрмәт. Минем бәйрәм,
Кара бием янәшә, мин шундый куанам дустым, син зур үргә менгәндә. Хәтердә синең бәйрәмең, киләм сине котларга. Братның туган көне бүген шәп сәбәп җыелырга. Күпне бергә кичердек, дуслыкта тимер кебек. Шуңа күрә бу бәйрәмдә күз тимәсен дип әйттем. Бәйрәм белән сине брат, котлармын күп елларда. Әле исән икән брат, рәхмәт димәк Ходайга. Брат, туган көнең белән булсын хәлләрең әйбәт. Бәйрәмгә мин дә киләм, бетмәсен мәңге хөрмәт. Брат, туган көнең белән булсын хәлләрең әйбәт. Бәйрәмгә мин дә киләм, бетмәсен мәңге хөрмәт. Хәлләрең әйбәт, бәйрәмгә мин дә киләм, бетмәсен мәңге хөрмәт. Брат, туган көнең белән булсын хәлләрең әйбәт. Бәйрәмгә мин дә киләм, бетмәсен мәңге хөрмәт. Бик тикә клип булып чыккан бит әле бу. Син үзең дә тикә егеткә охшап торасың, менә көмеш ниләр, чылбырлар киеп куйгансың. Бу мине шәхсән мине әзрәк куркыта. Ярый, Артем янда булганда мин курыкмыйм инде. Ә ни өчен менә криминаль эчтәлекле клип төшерергә уйладың? Ни өчен нәкъ менә шушы Идея синекеме бу идея? Кемдә туган идея бу? Мин бу клипта бернинди криминал күрмим. Чөнки бөтен дуслар төрлесе була, төрле өлкәләрдә эшлиләр. Һәм менә монда образ бизнесмен дуслары белән, сакчылары белән бара үз туганын, дустын котларга туган көне белән. Браты аның банкта эшли. Чын ул персонаж. У мен двоюродный брат Ранил. Мин аны туган көне белән котлыйм. Образда ул булды. Ул банкта эшли. Акча бүләк итеп булмый бит инде. Ә бу теге анда сакчылар белән, ниләр белән без анда бераз шаян әбрия сафтан. Димәк, сен банкта эшләгәч, аның кесәсе тулы акча дип уйлыйсыңмы, балакай? Ну безнең кешедә начар ни бар? Банкта эшләдем, акчасы күп дип. Да. Анарсын сакчылар белән йөри икән кеше, чиновникмы, зур депутатмы, ул никтер криминалга элемтә тора дип уйлыйлар. Бу һаман халыкта шулай тора. Ләкин клипны башта караганда, әле ахырын күрмәсәң, башын караганда бу чиннән дә криминалга ошап тора башта. Килеп керәләр теге куркыныч кешеләр. Менә ОМОН дип атала бит әле. Рәхмәт. ОМОН дип атала. ОМОНнар килеп керә, ләкин без ахырдан гына беләбез моның сюрприз икәнен. Ә менә үзең син клипта бизнесмен кешене уйныйсың, сакчыларың булай гына арттан йөриләр. Син тормышта шулай ук кечтемнәрдән йөрүче кешеме? Безнең тапшыру өчен генә булай киенеп килдеңме? Әллә син тормышта да менә шулай кепкалардан йөрисеңме? Тормышта мин берничә төрле. Мин Ленур булып калам. Ләкин мин җитди җирләрдә костюмчылар киеп йөрим. Урамда мин кием толстовка инде, рэп калганда да. Ә без урамдамы? Юк, урамда бай әйтәме. Димәк, бу синең стилең, имиджың шундый, шулай бит? Рэперларны күргән юкмы әле? Рэперлар гел шундый менә асылып тора торган шалбар кияләр, шундый чылбырлар асалар, шундый колларда печаткаларның стильләре шундый. Аңлап бәгып кисәгем. Менә тукта, гафу ит, бүлдерәм. Җитди урыннарга мин костюм киям дидең. Ә җитди урын ансы нинди урын буласың? Җитди урыннар күп инде ул. Кибеткә чыгасың мәсәлән костюм киеп. Юк, костюм инде мин
башка жерге киіп барыңдар, башка Кызлар ягына. Кызлар жаны, ресторанга, банкетка, анарысын ішке, костюм шалбар. Сен банкетка нәрсәгә барасың, рәб укыргамы? Әллә кунак буларак дисеңме? Кунак буларак күбрәк. Кунак буларак. Менә сұрайсым килә, менә күп җырчылар банкетларга, җырларга йөриләр. Сине чакырганнар юкмы менә? Мені чакырганнар бар, мен бер-ике агентство тамада бул дип килде чакырганнар. Мен айттым, мен тамада булып йөрмим, чөнки башка өлкәдә эшлим дип. Бизнес өлкәсендә эшлим, менеджер икътисадчы булып дип әйттем бит инде. Сорарга яраса, ул бизнеста ниндиркә менеджер, нәрсә буенча менеджер? Икътисадчы, экономистка буенча, экономика, финансы, шулай. Синең үзеңнең ниндидер бизнесың бар дигән сүзме? Без бит иҗат кешеләре, без бизнестан бик ерак, шуңа күрә аңлатып бер оешмада эшлим мин, шул ни булып. Ну, минем теләгем бар, киләчәктә насыйп булса, Аллаһ Тәгалә насыйп итсә, зур бизнесмен үземдә булыр инде. Аңлатам сезгә, мин бит башта дәүләт өчен эшләдем. Дәүләт өчен укыдым, эшләдем. Федераль салым хезмәтендә эшләдем дип әйтеп мин. Дәүләт өчен эшләдем мин. Хәзер мин башка, бизнес кеше өчен эшлим хәзер. Насыйп итсә, үземгә эшләргә насыйп булсын, әлбәттә. Иң мөһиме менә без сиңа шуны телибез. Димәк, инде клипка әйләнеп кайтсак, бу клип абыеңа багышланган. Тагын туганнарыңа, туган тумачаларыңа багышланган клип төшерергә, җыр язырга исәп бармы? Не, бу клип бит инде тагын гафу үтенәм. Бу дусларыма бит инде шир дуслыгына багышланган бит инде бу клип. Соң әле әтиәнең дәвәни. Әбигә мәсәлән, әби туган көнең белән. Бу һәр вакыт хөрмәттә сәлам. Уйларга кирәк, ләкин әти белән әни дигәнгә минем шигырьләрем бар. Мин бит шигырьләрдә язам, анда бар минем шигырьләрем, просто рэп стильдә юк минем әлегә. Тик анарысын әнигә дигән җырым да бар, чөнки аны башка кеше башкара. Син автор буларак кына. Автор буларак аны Булат Зиганшин кийин язды. Әле кем җырлаганы сер булып калсын. Шулаймы? Димәк, син шигырьләреңә көй язып, әле башка кешеләргә сатасың син аны, әллә бүләк итәсең? Күбесенә бүләк итәм. Дуслар кебек. Ана Казан егетләре җырлап зыр минем җырларымны. Сабан туй җырын, Альфред Икшамбетов җырлый, анарысын Радик Шакиров җырлап зыр итальян гармонны, Җәләт Гилманов язган. Анарысын Вил Усманов язды кейнигә, хәйтәм Кайбишем дигән. Әтием, әнием Кайбиш районында, мен шуңга яздым Кайбишем дигән. Менә сиңа бу Алмаз Хамзин кебек инде. Ул шулай зарланып йөри диге, мин бүтән кешегә җыр бүләк итеп бетердем. Алар бай битләр, мин һаман шул чалбар белән җыр итәм. Ленор бит. Ленор зарлан. Кем кеше бүләк итәм ди, молодец. Димәк, шигырьләр язасың. Шигырьләр язуың бу бит инде бик сине иҗат кешесе дигән сүз инде. Димәк, син рэп стилендә гына түгел, җитди шигырьләрдә язасың. Бәлки берәр шигыреңне укып китәрсең. Бәлки укып китермен. Әйдә, без бик сорыйбыз. Без бик сорыйбыз. Мен алып келген емірсін. Тін, қараңғы, ялғызым урамда, көп түрлі ойлар кіре башыма, ялғызым қалу ішіте жанны, көз яшым тама урам ташына. Тін, мен қаранам түрлі яқларға, жоқ тере яқта башқа бір кімді, их ауыр екен ялғыз шақларда, шалтыратырға иді бірсіне. Тін, мен ойланам, ғымырым турында, инді таң ата, сүнді ұтларда. Ялғызым қалу қай, авыр жанға, дінерді, қара ялғыз шақларда. Айна алғышлар, шәп болған бұл, шәп болған. Шыннан да ялғыз қаларға насып етмесін Құдай бір кімге де. Мен түн дегеш қорқып кетіп. Мен бұл маңа өзімне бұлды шынды шақлар. Өзіңе ялғыз қысеттің? Ялғыз, бұл келіп шықты шынай, отырдым. Менә рэп язарға, менә шигырь язарға илһам килә бит. Рэп язарға шулай ук илһам киләме, Ленор? Илһам килә, һәм күрәсен дөньяда булган әйберләрне, вакыйгаларны күрәсен, хикәяләрне. Шуннан китәсен дә язасың. Аермасы ниде? Рэп шигыре белән менә мондый шигырь арасында аерма бармы? Аермасы бик каты күп. Кайсысын авыр язырга? Миңа икесе дә авыр түгел. Чөнки ул йөрәктән чыга шулай. Йөрәктән, Ярый, клипның үзен карадык, клип турында сөйләштек. Хәзер инде клипка кермәгән кадрларны да карап үтик әле. Әлбәттә.
Кыйбатлы чит ил машиналары, затлы рестораннар, дәрәҗәле отельләр, тән сакчылары. Ленур Ихсановның клибы шулай башлана. Клип шактый пафослы күренсә дә, эчтәлеге бөтенләй үзгә. Криминаль тематикада юкка гына сайланмаган, ләкин сюжет ахырында шишелеш башкача. Әйдәгез барысын да тәртип буенча карыйк. Клип герое бизнес очрашулардан соң үзенең туганы, дусты янына юл тота. Максаты аны туган көне белән котлау. Бу тәбрикләүдә иң көтелмәгәне әзерләгән бүләк булачак. Төп рольдә Ленур Ихсанов һәм аның абыйсы. Клип махсус аңа багышланган. Җырның исеме дә брат туган көне белән дип атала. Егетләр дуслыгын Ленур үз тәҗрибәсендә, үз үрнәгендә күрсәтергә теләде. Бу клипта катнаша минем двоюродный братым. Ул аңа, бик кызан белән дуслар. Шуңа күрә мин аңа тоже багышладым бу җырны. Һәм аны чакырдым төшерергә минем белән. Ул ризалыгын бирде. Аллаһка шөкер, яхшы була дип уйлыйм. Тагы нинди планнарың бар? Матур сөйлисең, җай сөйләп җибәрәм. Җыр багышланган минем дустыма, туганыма һәм анарысын ул бит җыр бөтен кешегә брат дип әйтәләр. Дустына бергә укыган брат, кайдыр укыган, кайдыр йөргән, күршесенә брат дип әйтергә может. Үзә бит таралган брат дип әйтергә. Мин уйлыйм, майлар, дуслар, алар бергә булырга тиешләр. Туганнар әлбәттә бергә булырга тиешләр. Ленур сәзәк бу якка барылда да атта. Авызыңа таган. Йә, яшмәгез, бер-бергә. Әйдә хәзер кучаклашып. Йә, давай, эми видео. Иҗат аша Ленур Ихсанов шактый катлаулы темаларны кузгата. Бер карашка җырда гади сүзләре, ләкин клип сюжеты эчтәлеге мәгънәсен ачып бирә. Ленур һәрбер композициясендә үзенә якын темаларны, проблемаларны ачарга тырыша. Рэп стилендә язылган бу җыр гадәти котлау җыры гына түгел, ә үзенә күрә берләштерү чарасы дип әйтергә тели Ленур. Ана карамы, нинди син, кая син эшлисең, кем белән син сөйләшәсең, кем синең янында йөри. Синең дуслар, алар дуслар булып калырга тиеш. Туганнар булып калырга тиеш. Минем бу клипта шулай дип мин куйдым, акцентымны. Ленурның бу инде икенче клибы. Хәтерләсәгез, беренчесе татар исем генә түгел җырына төшерелде. Әлеге клиплар белән халыкка җиткерергә теләгән сүзләрнең мәгънәсе охшаш, ләкин сюжетлары үзгә. Хәер, Ленур үзе бу турыда тулырак җиткерер. Беренче клипны әйтеп куям тоже. Мин булай милләт җанлыда. Теге халык бергә булырга тиеш дип уйладым мин. Халык уянырга тиеш, үз телен маска тиеш дип әйттем. Ә икенче клибымда мин башка тематика кирип киттем. Әйтәм, уяныгыз, сезнең дусларыгыз бар. Әйегез бергә булыгыз, бергә вакытларны үткәрегез. Бездә бит ничек дөньяда ыгы-зыгы, кайдыр китәсең, акча куып, анда шәхси гомер эзләп, анарысын кайдыр теге уйнап көлеп, шулай гомер үтә дип. Чын барлыкта дуслар бит кирәк, дуслар да кирәк, туганнар да кирәк. Кыен вакытта кемгә барасың син? Сиңа бит акча булыша алмый, кеше дә булыша алмый, ә дуслар булышала. Дуслар булышала, туганнар булышала. Мен шуңа күрә мин монда бөтен акцентны шуны күрсәтергә теләдем инде. Мин бөтен тематикада инде. Бу мин икенче җырым, икенче клип инде бу минем. Мин бөтен җырда акцент, нәрсә булса да кешеләргә тиеш дип мин күрсәтәм. Беренче мин татар исем генә түгел, син татар булуны онытма. Икенчесе бәхетле буласың килсә, нәрсә эшләргә кирәк бәхетле булыр өчен. Икенчесе менә брат туган көне белән инде. Монда брат мин сине котлыйм анда, шунда акцент инде. Берничә минутлык клипны төшерү кайвакыт көннәр буена сузылырга мөмкин. Бер күренешне берничә тапкыр кат-кат төшерергә туры килә. Ленурның клибында да яхшы кадр артыннан куып, иҗат төркеме күп тапкыр төзәтмәләр кертә, яңа дубльләр ясый. Катнашучыларга да актерлык осталыгына төшерү мәйданчыгында өйрәнергә туры килде. Эшләре Ленур хисабына булса, өйрәнгәннәре үзләре өчен булыр диләр бит. Матур булмаса куймагыз дип.
Татарстанга кебап. Жидди стилдә башланган клип соллыгына шаяру белән тамамланды. Кисәктән генә бер төркем ОМОН егетләре тоткарлау ясаса, ни уйларга белми торуың ихтимал. Мондый сюрприз туган көнгә оригиналь гына түгел, мәңгегә истә калырлык бүләк тә булгандыр мөгаен. Ленур исә нәкъ шундый сул сайлап алырга курыкмаган. Дөрес, бу бары клипта гына. Шаккатыргыч туган көн бүләге Ленурдан менә шундый була. Аллар ничек мал. Играли. Нормально, Чё, как бизнес? Нормально. Чё, бабки капают? Бер төркем иҗат кешеләре җыелган җирдә күңелсез булуы мөмкин түгел. Кадр артында калучылар да елмаерга кушып кына торды. Так, улыбочку, сумканы алдык, улыбочку, вот. Ленур Ихсанов әлеге клипта яңа җитди образда ачылды. Бәлки алдагы эшләрендә тагын да яңа идеялар туар. Клип һәм җыр бүләк формасында тәкъдим ителә. Шуңа барысы да тамашачы хөкемендә. Демәк, аралашуны дәвам итик. Менә син әлеге клипта брат туган көнең белән клибыңда үзеңнең абыең төште дисең бит инде. Реаль абыең. Абыең менә шушы тәкъдимгә ничек карады? Әйдә әле абыең, клипта төшерим әле сине дигәч. Юк, төшмим, мин уялам дидем. Яки төшәм, мин йолдыз булырга телим. Абыйга шалтыраттым да, мен әйтәм, төшәсеңме клипта? Нинди клипта ди. Мен әйтәм, мин сиңа турында җыр яздым дим. Төшәсеңме образда? Мин каршы килмим ди, килде, төште. Алладин сразу мин төшерим. Чөсеңме син юк? Каршы килеп кара. Син мондай җитди кешегә каршы килеп кара. Шулай. Менә абыеңа син клипта шундый бер сюрприз бүләк ясыйсың. Шулай бит. Шаяр ойын. Әйткәндә розыгрыш. Розыгрыш. Ул аны каян белсен розыгрыш икән? Син аңа инфаркт яздың. Ул аны гомумән сиңа үзеңә яшәй китә язды абыйым. Яшки. Үзеңә шундый сюрприз ясасалар. Әле там бер кызыгы. Ул абый әле белмәде мен шул ОМОН килгәнен. Бу бик сюрприз булды. Бу бәтсә реаль булды. Реаль хәл булдымы? Съемкаларда катнашты, туган көне белән брат. ОМОНнар килгән белмәде. Ул шук бераз не булды. Бу все это булды. Әйтәм аны нәрсә бу? Аңнан бишә торадыр янда. Бик табигый төшкән ул анда. Бер-ике ОМОНны җыгып салды, шундук бергәләп жатадыр, яманнар калтыраганда. Булай мин куркмыйм. Бер правоохранительный органнардан куркмыйм, чөнки миңа бер нәрсә юк, мин чисто хукукларны бузмыйсың, шуңа күрә курыкмыйсың, шулай бит. Мин курыксам. Үзең менә тормышта шулай шаяртканың бармы? Абыеңны да тормышта шаярткан булып чыгасың инде, аны алдан кисәтеп куймагач. Гомумән берәр кешегә шундый сюрприз ясаганың бармы тормышта? Мен монысы бик каты зур сыр булып калсын. Но без андайрак зур куркыныч ясамадыгын кешегә. Минем шәхсән сорау бирәсем килә, үзеңнең менә синең йөри торган кызың бармы? Кызганча каршы хәзергә йөргән кызым. Хәзергә юк. Менә күз алдыңа ул нинди булып килә? Ул нинди булырга тиеш синеңчә? Шундый ук җитдиме, шундый нинди һөнәриясе булырга тиеш? Менә син спортивкадан йөреп, ул минем кебек ябышып тора торган итәкләрдән, каблуклардан булса, сез туры киләсезме? Әллә инде ул да синең кебек Сәлам, брат, сәлам, Ленур, ул да шундый булырга тиешме? Мин әйттем бит инде, мин спортивка көнсән киеп йөрим дип. Бу минем теге стиль шикелле бит инде, мин рэпер дип. Шалтыратасызмы, матурым, мин бүгін спортивкадан чыгам, син дә спортивка ки. Матурым, мин бүгін кечтемнән, син дә күлмәк ки. Шулай булачакмы? Юк, андай нәрсә булмас, мин алай димим. Ярый, иң мөһиме булсын әле, шулай бит. Булсын, мин андай тәртипле, акыллы, җитди булырга тиеш. Андай нәрсә турында. Ну, кыз беренче урында әйбәт булсын, кеше булсын, калганы шулай эчке дөньясы иң мөһиме, матур булсын. Шулай бит, аның тышкы матурлыгын ничек тә бизәндереп тә ясап та була. Ансыз иң мөһиме. Кызлар өйләнмәгән бу егет, шулай бик җитди бизнесмен. Сәләтле, иң мөһиме. Демәк, Ленур, без кыска гына сораулар әзерләдек. Бу синең өчен сынау инде. Сынау. Менә инде без сорыйбыз, клибыңны еш карыйсыңмы, менә яңа чыккан клибыңны? Әле клип чыкканда мин еш карамадым, но мен катнаштым бит инде ул клип төшергәндә. Шуңа күрә син бөтен нечкәлекләрен беләм дип уйлыйсың инде, әйме? Шулай дип уйлыйм. Хәзер тикшерәбез.
Biz сиңа кыска сұраулар беребіз. Син көп дегенде 3 секунд ішінде шуларға жауап беруге тиешсің. Енді жауап бермесең, жауап дұрыс бермейсің екен, башта кепканы алып қалам, андан шылбырларыңды беруге туры келешек. Шайран әлбетте. Сен шығасың мұсарсыз студияда. Кеттік, бірінші сұрау. Клипта сенің тән сақшыларың неше кіші? 4. Әлбетте. Неше құқық сақшысы келді? 4. Клипта син һәм синең сақшыларың қойсы автомобиль маркаларында йөри? Toyota һәм Mercedes. Тағын әзірек развернутым видеть бетик. Toyota Land Cruiser Prado 200 и Mercedes AMG 600. Кеттік. Кафеға келіп кіргенде абойың анда кімнер білән отырайды? Ул үзегенә отырайды. Шулаймы? Клипта неше телефон кадрға элеккен? Жан баштан аламын. Клипта неше телефон кадрға элеккен? Телефон. Неше тапкыр телефон күренде кадрда, клип вакытында. Мен монсын мен күзден Белмисең. Бір іш дип уйлыйм мен. Ялгышасың? Ялгыштым бәтте. Киттикден Кеп кырмысал ялгыштым. Юлда барганда, тыңла, юлда барганда Юхиди хезмәткәрләре ышрыймы яисә ышрамый? Ышрый. Клипны неше бинада төшердегез? Клипны без төшердек. Санап кит. Курсында төшердек. Анарсын форты 2. 2 дип беләм. Менә шундыйрак бер урында төшермәдегезме тагын? Артта утлар, матур гына шунда. Студия. Демәк, бер ялгышлык. Клипта бер тапкыр iPhone күренеп китә, шулай бит? Бер тапкыр. Ул синең кулда, ялгышмасам, синең кулда күренеп китә. Ярый, начар түгел. Бер дип уйлаганым, ич дип уйлаганым барсын теге. Бу талыштым бераз. Бер ялгышлык, ялгышмадың дип саныйсың инде. Аса кип калайны мен вайса. Кип калайны. Машалларга кызыкканым шулай. Менә син мин татар дисең, милләтне күтәрәсең бит инде шулай бит үзеңнең иҗатың белән. Менә тагын татар милләтен күтәрү өчен нәрсәләр эшлисең? Мен үзем сез әйтмешлим милли җанлы, һәм мен татарны бик каты кызыксынам. Татар халкы күтәрелгә тиеш, безнең татар сәтле кешеләр күп. Анарысын гыргыдатларны саклап калу, яшь үсмерләргә аңлату минем максатым булып тора. Мен ул рэп текстларда да, шуңа күрә мин рэпка кирип киттем. Шул яшьләргә аңлату, үзене күтәрү, татарлар халкын күтәргә. Рэп аша, шигырьне бит әз укыйлар. Рэпне кеше карап, тыңлап, бәлки нитерләр уйлаганнар дип уйладым мин. Чынлап та минем энекәшем бар. Ул яшь чагында шулай бик рэп тыңларга яратадыр. Менә шундый бездә үттегәндә алар аша. Шундыйдыр бер вакыт була, ничә яшь арасында хәзер әйтә алмыйм инде. Шулай яшьләр бик каты рэп яраталар. Чынлап та бу үтәргә тиеш. Синең усул дөрес дип уйлыйм мин. Дөрес юлдан барасың син. Молодец. Менә шигырьне бик аз укыйлар дисең инде, әйме? Син үзең кайсы шагыйрьләргә үстенлек бирәсең? Яратып укыган шагыйрьләрең бармы? Мин истәнлек бер шагыйрьләргә биргән юк. Ләкин шагыйрьләрне битсен укыйм. Татар шагыйрьләрен әйбәттә. Аларның битсен сана бетереп булмый. Мәсәлән, Рашат Низами, Роберт Менулин, Сибгат Хаким, Илдар Юзиф, күбалар. Аларның бик каты күп. Сана башласам, саны юк шикелле. Белүдә инде бу бик мактауга лаек. Кешене аны никтер укымына түгел, исемнәрендә белмәүчеләр күп. Әле үзләре татарны үзен бетүгә мин уйлыйм. Чөнки алар галәдә сөйләшмиләр татарча, галәдә сөйләшә кирәк. Анарсын татарча мәктәпләр, бу сәясәт проблемасы дип уйлыйм мин. Мин үзем иҗади әйбердән күрсәтергә тырышам инде. Дөрес. Бик тирәннән фикер йөртәсең син, дөрес. Чыннан да гаиләдә, иң беренче чиратта гаиләдә татарча сөйләшергә кирәк шулай. Син үзеңне Казан егете дидең бит, әтиләрең кайбыштан булса да. Минем бар бер танышым, дус малай. Антанкәләре районнан, алар үзләре татарча беләләр, алда татарча арашалар, тик балаларына ни эшләптер русча сөйләшкәннәр. Алып зөриләр кеше арасында
мин татар түгел дип, русча сөйләшеп йөриләр. Шундый кешеләр бармы? Шундый кешеләр бар. Яларым балаларым, мин яшьтәш ул малай. Шундан көлә шулай йөргәндә аркасында, ул бер татарча сүз белми. Ул русча сөйләшеп йөри. Мин я татар инде дип йөри. Үзе татар инде. Я татар инде. Андыйларны кем диләр әле дип? Маңкырт диләр инде. Татарча белмәгән татарларны маңкырт. Демәк, син үз балаларыңа һичшиксез татар телен өйрәтәчәксең инде, Алла бирсә. Насыйп булса. Демәк, синең хатының да татар булырга тиеш дигән сүз. Мөселман булырга тиеш, татар булырга тиеш. Бу синең максат шунда. Мулла никахны рэп формасында укырга тиеш булачак. Ярый, никахка барып җитәргә кирәк әле башта. Демәк, әйдә җыр дөньясына кайтыйк әле. Үзең гел рэп кына тыңлыйсыңмы, әллә инде монда эстрада җырларын да тыңлыйсыңмы? Мин бөтен эстрада җырларын тыңлыйм. Миңа кызык карарга һәм мин яратам классиканы һәм рэпны. Күбрәк тә мин яратам тыңларга халык җырларын да яратам тыңларга. Миңа Казан егетләре ошый, аларның башкарулары. Яңа составмы? Яңа составлары, ана Сибилә чәчим дип матур җырлаулар алар. Гөлбану биеп торам, ошый миңа Гөлбану җырым, якын җырым. Гөлбану. Син ничек бийсең, булай итә дип бийсең, әллә булай итеп бийсең, Гөлбануга? Юк, мин төрлечә бийим, булай да төрлечә. Менә Милигә миличә. Эстрада җырчылары бик яхшы белгәч, алар белән бергәләшеп, шундый берәр җыр язырга уйламыйсызмы? Менә бит рус эстрадасында, шәһәр эстрадасында андый күп ниндер бер популяр эстрада җырчысы җырлый, аның янында бер куплет рэп укыйлар, ә инде кушымтасында бер эстрада җырчысы булай итеп җырлап тора. Андый Нигъматуллин мәсәлән. Андый фикер туганы юкмы башыңда? Мин үземдә фикер тулмаган, ләкин бер кеше шалтырткан. Әйдә уртак проект ясап. Что-то әле пока этот. Син әзер түгел. Аның төрле акчасы юк, аранжировкаларга бит акча тора бит. Шуңа күрә анда аралаш кирәк. Һәр пока югалып торды, ул башка өлкәдән ул. Татарстаннан түгел ул кеше. Мен шул килә алмады пока. Шулай эстрада, сәнгать, иҗат дөньясы очсыз әйбер түгел. Шулай бит анда акчасыз булмый. Була. Шулай барыбер киләчәктә, менә киләчәктә ниндирәк яңа планнар бармы, яңа клип төшергә җыйнасыңмы, әллә яңа рэп тудымы? Яңа рэп туды, яңа рэп языла, студияда языла, тиздән ансы чыгачак. Ләкин без аны чыгармыйча торабыз, без аңа клип төшергә уйлыйбыз. Әле анысы икенче елга була бирсә. Насыйп булса ла бирсә. Ярый, насыйп булыр Алла бирсә. Демәк, менә син шигырьләрем күп дидең бит инде, әйме? Шигырь җыентыгы, Ленур Ихсановның китабы, шигырьләр китабы чыкмаячакмы әле бу тирәдә? Мин Гомән күп шигырьләр яздым. Күп шактый. Мин җыйдым да бер җыентыкны. Союз берлегенә, язучылар берлегенә апардым. Алар каралар. Әйбәт диләр. Нәшрияткә бирелде. Әлеге менә китабыз гариза бирдем. Китабыз нәтиҗәләрен. Демәк, инде бу юнәлештә эш башланды, эш бара. Демәк, озакламый Алла бирсә без тотып караячакбыз бу китапны. Бирсен Ходай. Шулай булгач, Алла бирсә, менә яңа клип та чыгарга тиеш, яңа китап та бастырылырга тиеш. Шулар бастырылгач, китаплар, клиплар чыккач, янәдән сине шушы тапшыруда көтеп калабыз. Сиңа бик зур рәхмәт. Шулай матур итеп безнең белән аралашкан өчен, яңа рэп, яңа дип әйтсәк тә була инде ул теге яңа. Татар дөньясында бу чыннан да яңалык. Шуңа күрә син татар эстрадасына, татар дөньясына яңалык китергән кеше, сиңа шушы хезмәтеңдә уңышлар телибез. Теге хезмәтеңдә дә уңышлар телибез. Иң мөһиме сиңа сәламәтлек, җан тынычлыгы. Менә шулай матур гына киенеп йөр. Фанаткаларың күп булсын. Шул фанаткалар арасында бәлки гаилә корырлык берәр татар кызы да табып куярсың, Алла бирсә, татар бәләкәчләре үстерергә. Шуңа күрә без сиңа уңышлар телибез. Тагын очрашырга насыйп булсын. Амин. Рәхмәт бик зур сезгә. Рәхмәт килгәнең өчен. Сау булсын. Хөрмәтле дуслар, бүген безгә рэп серләрен ачып бирде Ленур Ихсанов. Серләр ачуны дәвам итәрбез, дуслар. Киләсе атнада очрашырбыз. Сау булыгыз.